إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم أجمعين. Барча мактау данлаулар Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһы Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһы Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Ә кемне адаштырса, аны беркем дә һидаяткә, туры юлга бастырмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһы Тәгаләдән башка һичбер илаһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз ул аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһы Тәгаләнең колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйтенә, якыннарына, аның сәхабәләренә, табигыннәргә һәм аларның юлын дәвам итүчеләргә Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәтләре булса иде. Аллаһы Тәгалә җәннәтне вә җәһәннәмне яратты һәм аларның әһелләрен бар кылды. Шулай ук Раббыбыз мәңгелек нигъмәт йортына да вә мәңгелек газап йортына да илтүче сәбәпләрне кылды. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә әйткән: "Хуффатил җәннәту бил макарихи ва хуффатин нару биш шаһавати." Җәннәт нәфсегә авыр эшләр белән, ә җәһәннәм уты исә шәһвәтләр, нәфсе теләгән харам нәрсәләр белән уратып алынган. Бу хадис Сахих Муслимда Әнәс радыяллаһу анһудан риваять ителгән. Димәк, оҗмахка керер өчен нәфсегә авыр булган фарызларны үтәргә, харамлардан тыелырга, изгелекләр кылырга кирәк. Кем нәфсесе теләгәннәрен кыла, харамлар эшли, Аллаһның кушканнарын үтәми, бу бәндәне тамук газабы көтә. Кыямәт көнендә Аллаһы Тәгалә каршында басып җавап бирүләре бик каты булачак. Ул дәһшәтле көндә кешеләр гамәлләренә карап тиргә батып торырлар. Сахих Муслимда Әл-Микдад ибн Әл-Әсвәд радыяллаһу анһудан риваять кылынган хадистә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям кыямәт көненең эсселеген тасвирлап болай дигән: تتنى الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم حتى تكون منهم كمقدار ميل فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق فمنهم من يكون إلى كعبيه ومنهم من يكون إلى ركبتيه ومنهم من يكون إلى حقويه ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. Кыямәт көнендә кояш кояш кешеләргә якынайтылыр. Хәтта аларга бер мил кадәр генә ераклыгында булыр. Кешеләр гамәлләренә карап тиргә чумырлар. Кайберләре ашык сөякләренә кадәр, кайберләре тезләренә кадәр, кайберләре билләренә кадәр. Кайберләренең тирләре исә авыз колакларына җитеп, авызлыкланган сыман булырлар. Раббыбыз Коръәндә әйткән: Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Та'руҗул малаикату вар-руху иләйһи фи яумин кана миқдаруху 50 алф сана. Фәрештәләр һәм Җабраил фәрештә озынлыгы 50 мең елга тигез булган көндә Аллаһы Тәгалә билгеләгән югары урынга күтәрелерләр. Ибн Аббас һәм Әл-Хасан әл-Басри көн дигәндә кыямәт көне күз алдында тотыла дигәннәр. Димәк, кыямәт көне бик озак булачак. Раббыбыз Коръәндә әйткәнчә, ул көннең озынлыгы Бу дөнья вакыты үлчәме белән 50 мең ел дәвам итәр. Мына бу вакытта без кояш эсселегеннән сакланыр өчен күләгәгә мохтаҗ булырбыз. Бу дәһшәтле көндә бернинди дә күләгә булмас, мәгәр Аллаһы Тәгаләнең гарше, тәхете күләгәсе генә булыр. Раббыбыз үзенең кайбер колларына үзенең рәхмәтен насыйп итәр. Алар иминлектә вә тынычлыкта, Аллаһның гарше күләгәсе астында нигъмәтләнерләр. Аларга курку да булмас һәм алар кайгырмаслар да. Сахих әл-Бухари һәм Сахих Муслимда Әбу Һурайра радияллаһу анһудан риваять кылынган хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу бәхеткә ирешәчәк кешеләр турында әйткән. Сәб'атун юзиллухумуллаһу фи зиллихи яумә ла зилла илла зиллуху. Аллаһының тәхете күләгәсеннән башка күләгә булмый торган көн, кыямәт көнендә Аллаһы Тәгалә җиде кешене үзенең тәхете күләгәсе астына кертер. Әл-имамул адилу, гадел имамны, башлыкны. Ва шаббун нашаа фи ибадатихи раббихи. Раббысына гыйбадәт кылып үскән яшь егетне. Ва раджулун калбуху муаллакун фил масаҗид. Анда җәмәгать намазлары укып, йөрәге мәчетләргә бәйләнгән кешене. Ва раджулани тахабба филлахи иҗтамаа алейхи ва тафаррака алейхи. Аллаһ ризалыгы өчен бер-берсен яратучы һәм аның ризалыгы өчен генә очрашкан һәм аерылышкан ике кешене. ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Абруйлы, дәрәҗәле һәм матур хатын зина кылырга чакырган вакытта, чынлыкта мин Аллаһтан куркам дип әйткән иратны. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Уң кулы белән биргән садакасын сул кулы белмәгән кешене. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Аулакта Аллаһ Тәгаләне зикер иткәндә күзләреннән яшь килүчене. Хәдистән күрүебезчә, Аллаһның тәхете күләгәсендә булучыларның беренчесе гадел имам, башлык. Гаделлек Аллаһ боерган, һәрберебез үтәргә тиешле гамәл. Раббыбыз Коръәндә мөэминнәргә әмер иткән: Я әйюһәлләзина аману куну каввамина лиллаһи шухадаа бил кыст. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ey iman китерүчеләр, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен гаделлек белән шаһитлар булыгыз. Бер кавемгә ачулануыгыз сезне гаделсезлек кылу гөнаһына кертмәсен. Гадел булыгыз, бу тәкъвалыкка якынрак. Аллаһтан куркыгыз. Чынлыкта Аллаһы Тәгалә сезнең кылган эшләрегездән хәбәрдар. Мусулманнарның башлыгына килгәндә исә, аңа бигрәк тә гаделлеккә зур игътибар бирергә кирәк. Чөнки башлыкның эшчәнлегеннән күп нәрсә тора. Икенчесе, Раббысына гыйбадәт кылып үскән яшь егет. Кайчан ата-аналар балаларына күркәм тәрбия бирсәләр, үз бурычларын үтәсәләр, алар яшь вакытыннан ук дин юлына басалар. Намазлар укыйлар, уразалар тоталар, тәртипле булалар. Дини уку йортлары, мәдрәсәләр балаларны дин вә әдәпкә, әхлакка өйрәтә торган күркәм урыннар. Инде яңа уку елыннан килеп белем алырга теләгән яшьләргә Ак мәчет мәдрәсәсенең ишекләре һәрвакыт ачык. Өченчесе, йөрәге мәчетләргә бәйләнгән кеше. Ул анда җәмәгать намазларына даими рәвештә йөри. Мәчетләр Аллаһның йортлары. Сәҗдә кыла торган урыннар. Анда намаз укыр өчен киләләр. Ә фетнә чыгарыр өчен яисә башкаларның кимчелеген тикшерер өчен түгел. Мәчеттән чыгу белән үк мөмин кеше күңеле вә тәне белән мосафир ватанына омтылган кебек мәчеткә тартыла. Чөнки ул Аллаһ йортында күңел тынычлыгын таба. Дүртенчесе, Аллаһ ризалыгы өчен бер-бересен яратучы һәм аның ризалыгы өчен генә очрашкан һәм аерылышкан ике кеше. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ла тадхулул җанната хатта ту'мину, ва ла ту'мину хатта тахаббу. Авала адуллукум аля шай'ин иза фа'альтумуху тахаббтум, афшус салама бәйнакум." Җәннәткә кермәссез, хатта иман китергәнчә кадәр. Һәм иман китермәссез, хатта бер-берегезне яратканча кадәр. Сез аны эшләсәгез, бер-берегезне ярата торган гамәлне күрсәтергәме? Арагызда сәлам таратыгыз. Бу хадис Сахих Муслимда Абу Һурайра радыяллаһу анһудан риваять кылынган. Мөминнәр бер-берләрен яраталар вә хөрмәт итәләр. Аллаһ ризалыгы өчен. Моның сәбәбе Аллаһка иман. Мөмин мөминне иманлы булу сәбәпле ярата. Намаз укыганы, ураза тотканы өчен хөрмәт итә. Күркәм әхлаклы булганы өчен ихтирам итә. Ә дөньяви файда вә дөньяви максат өчен түгел. Бишенчесе, абруйлы, дәрәҗәле һәм матур хатын зина кылырга чакырган вакытта, чынлыкта мин Аллаһтан куркам дип әйткән ир кеше. Раббыбыз безгә боерган: "Ва ла тaqrabuz зина, иннаху кана фахишатан ва саа сабила." Зинага якын бармагыз. Чынлыкта зина ачык фәхишлек һәм явыз юл булды. Мөмин Аллаһтан курка. Бу курку аңа гөнаһлардан сакланырга ярдәм итә. Алтынчысы, уң кулы белән биргән садакасын сул кулы белмәгән кеше. Садаканы яшереп бирү ул ихласлыкның билгесе. Ләкин кайсы бер вакытта башкалар да садака бирсеннәр өчен күрсәтеп бирү хәерлерәк булуы мөмкин. Җиденчесе, аулакта Аллаһы Тәгаләне зикер иткәндә күзләреннән яшь килүче. Аллаһны зикер итү ул олы гыйбадәтләрдән. Зикер догалар әйткәндә дә башка изгелекләрдәге сыман ихласлык таләп ителә. Ялгыз килеш зикер әйтү бөтен игътибарны Аллаһка юнәлдерергә булышлык итә. Аллаһның газабыннан куркып, рәхмәтенә өметләнеп, күзләр яшь белән тула, ихласлыгыбыз арта һәм Раббыбызга якынаябыз. Янә Әт-Тирмизидә Әбу Һурайра радыяллаһу анһудан шушындый хадис риваять кылынган. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ман афтара му'сиран, ман анзара му'сиран, ау вада'a лаху, азаллаху Аллаху яумал кыяма тахта зилли аршихи яума ла зилла илля зиллуху." Кем авыр хәлдә калучыга кичектерә яки бурычын гафу итә, Аллаһ ул кешене аның тәхете күләгәсеннән башка бернинди күләгә булмаган кыямәт көнендә үзенең тәхете күләгәсе астында каплар. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да тәкъвалы мөминнәрдән булып, кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәтенә ирешергә насыйп итсә иде. Аллаһ Всевышний сотворил рай и ад. В рай войдут совершающие те деяния, которые душе не хочется, то есть добрые поступки. В аду окажутся те, которые последовали за своими страстями, совершали запретные. Всех нас ожидает судный день, который будет длиться 50 тысяч лет. Солнце будет нещадно сжигать, и люди, согласно своим делам, будут стоять в своем поту. До щиколоток, до колен, до пояса, до головы. В это время некоторые будут находиться в тени трона Всевышнего. Они будут спокойны и счастливы. Их семеро. Справедливый правитель, юноша, росший в поклонении Аллаху, человек, сердце которого подвешено в мечетях, двое, которые любят друг друга ради Аллаха, встречаясь и расставаясь только ради Него. Мужчина, которого позвала знатная и красивая женщина, и который сказал: «Поистине я боюсь Аллаха». Кто подает милостыню тайно, что его левая рука не ведает, сколько раздает правая. Чьи глаза наполняются слезами, когда в одиночестве поминает Аллаха Всевышнего. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.